Без бүген Мәдәният илкүләм проекты кысаларында төзекләндерелгән Иске Җирей авылы китапханәсендә. Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Безнең китапханә 3 авылга хезмәт күрсәтә. Иске Җирей, Олы Тиләҗи, Карашәмә авылларына. Китапханәдә барлыгы 13590 китап фонды бар. 12 исемдә газета, 18 исемдә журнал алдырабыз. Китапханә туган ягым гөлләр иле дип исемләнгән иҗади проект буенча эшли. Шулай китапханәдә балалар белән китап сөючеләр берләшмәсе эшләп килә. 2021 елда безнең авыл китапханәсе республика китапханәләре арасыннан Мәдәният милли проекты кысаларында 5 миллион сум грант тотты. Китапханә заманча интерактив техника, уңайлы мебель белән җиһазландырылды. Китапханәгә килгән китап укучыларыбыз бик теләп, вакытлы матбугат белән танышалар. Балалар зонасы дип атала. Безнең бу матур өйләребездә балалар өчен матур китаплар урнаштырылган. Бу якта инде безнең урнаштырылган интерактив идән. Бу идәндә инде балаларыбыз бик яратып уйныйлар. Бу уен инде 3 яшьтән 7 яшькә кадәр дип каралган. Булар инде монда инде 30 уен уйный алалар балалар. Шулай ук безнең монда инде балалар интерактив уен играй и развивайся белән уйныйлар. Монда инде кул белән ишарә итеп уйнала бу уен. Мәсәлән, 4-кә 2-не кушкач 6, нәүбәт кулны китерәсең дә 6 санына. Монда инде математика гына түгел, шулай ук английский языкта бар. Аннары экология дәресләре бар. Аларны күрсәтеп була. Бу якта инде безнең бу киштәләрдә яшьләр әдәбияты урнаштырылган. 16+. Барыбызны да яратып карый торган электрон китап дип атала. Монда уеннар уйныйлар. Кинолар да карап була, китаплар да укып була. Бигрәк тә инде балалар безне яраталар уеннарны. Алар инде менә рассказка быягы. Менә шулай итеп инде буярга яраталар. Әлеге интерактив тактадан Теләче районы Иске Җирей авылы тарихлары, шулай ук китапханә эшчәнлеге белән дә танышып була. Әлеге киштәлә безнең энциклопедиялар урын алган. Балалар да килгән укучыларыбыз бик яратып энциклопедиялар белән танышалар. Әлеге зонада инде безнең 18 яшьтән өлкәнрәк укучыларыбыз өчен китаплар урын алган. Китап укырга килгән укучыларыбыз бик яратып шушында утырып китаплар укып китәләр. Бу безнең интерактив глобус. Шулай ук балалар бик яратып уйныйлар. Монда инде менә төрле илләрдә нинди хайваннар яши, нәрсә белән тукланалар, нинди традицияләре бар, шуны белә алалар. Мәсәлән, хәзер без бер животныйга басабыз да, шуның турында беләбез. Голубая сойка. Что это там трещит? Это я, голубая сойка. Я не голубая. Это уловка. Когда свет падает на мои черные перья, они кажутся голубыми. Некоторые говорят, что я издаю много шума. Ашарга яраткан була. Менә хәзер мин аңа китерәм. Перетащи еду, которую ты думаешь, он любит есть. Мәсәлән, Нет. моны яратмый. Вкуснятина! Шулай ук китапханәдә заманча техника артында тиз генә үзеңә кирәкле мәгълүматны табарга була. Укучылар, студентлар курс эшләре, рефератлар, диплом эшләрен килеп яза алалар икән. Түләүле хезмәттән дә файдаланырга мөмкин. Иске Җирей авылы китапханәсе киләчәктә дә олысының кешесенең яраткан ял урыны, очрашу, аралашу урыны булып калсын дип телисе килә. Зөлфия Ибраһимова, Теләче информ мәгълүмат үзәге өчен.